Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Юка бызга чыккан өчен штраф, бәлки тормышың белән дә түләргә кирәк булыр. ГИМС инспекторлары чираттагы рейдка чыкты. 13%-ны кайтара, и тагын бер объект сатып алып, бер генә түгел, берничә объект сатып алып, пока 2 миллионнан 13% кайтарганчыга кадәр кайтара ала. Чаллыда күчемсез милек базарында бәяләр төшәрме? Банклар ничә процентлы кредит бирә? Хәбәрчебез ачыклады. Ашыгыгыз, ана капиталыннан бер тапкыр бирелә торган акча алуга гаризалар кабул итү тиздән тәмамлана. Бузга чыккан өчен штраф. Су үслеге туңып өлгөрмәде, хәвәскәр балыкчылар кармак сала башлады. Вафат булучылар да арта бара. Алар арасында яшьләр дә, тәҗрибәле балыкчылар да бар. Инспекторлар белән рейдка безнең иҗат төркеме чыкты. А мы собираемся домой. Инспекторлар килеп җиткәч, барлык балыкчылар да шулай аклана. Әлегә без чыдам түгел, аның калынлыгы 7 сантиметрдан артык булган очракта гына бызга чыгарга мөмкин. Біз калынлыгы инде 11 сантиметрга җиткән ди балыкчылар барлык кагыйдәләрендә беләбез ди алар. Знаем, что нельзя выходить на лед тоньше 7 сантиметров. И бдительность. По первому льду всегда нужна веревка и желательно ходить с напарником. Ну, здесь лед хороший, я к кому сам близко не подхожу. Ну, там-то, да, там хуже лед, конечно, и вон все трещит, все обваливается. Мондый рейдлар беренче біз барлыкка килгәч үк башланды. Һава торышына бәйле рәвештә аның калынлыгы үзгәреп торды. В прошлом рейде, допустим, в субботу, было оформлено 2 протокола за нарушение правил техники общественной безопасности на водных объектах. Это в размере от 500 до 1500 рублей штраф. Юга бызда балык тоткан өчен штраф кына түгел, гомерләре белән түләүчеләр дә бар. Бер көнлек Минзәлә сулыгында 80 яшьлек ир-ат боз астына китеп вафат булды. Через 7 минут группа прибыла на место провала, но уже мужчина к этому времени утонул. То есть, обратите внимание, 7 минут прошло, когда очевидец позвонил и группа приехала. Человека уже не было. Шул урыннан ерак түгел коткаручылар судан 29 яшьлек ир-атның гәүдәсендә чыгарды. Язгы боз ястык калынлык булса да ышанма диләр. Әлеге мәкаль көзге бозга да туры килә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр социаль ипотека буенча төзелгән йортларга һаман да күченә алмый. Мәләкәс аръягында урнашкан 3 йорт төзелеп бетсә дә, ишекләрен ачмыйлар. Бюджет өлкәсендә эшләүчеләр үз фатирларын бер тапкырда күрмәгән әле. Квадрат метр өчен күпме түләячәкләрен дә белмиләр. Күченү ни сәбәпле озакка сузылган? Гүзәл Шихапова ачыклады. Сколько можно ждать? Скажи, когда мы получим свои квартиры? Когда мы уже получим свои квартиры? Радион инде күптәннән үз бүлмәсе турында хыяллана, әлеге әбиләрендә яши. Шәһәрдәшләр инде 2012 елда ук килешүләр төзегән, шуннан бирле кредит түлиләр. Фатир арендалап яшәүчеләр дә бар. Башта иттеләр яңа елга кадәр декабрьдә дип. Хәзер ноябрь-декабрь килеп җиткәч январь диләр. Һаман шулай күчә бара. Язга калыр инде ул. Biz 1 yıl indi баланы күчердек садикка, 1 yıl йөрибез монда. Шуңа күрә баламда йөргәч, квартира снимать итәргә туры килә. Мондый җыелышлар ай сайын үзә, әмма очрашкан сайын объектны куллануга тапшыру вакыты озайтыла. 2016 елда сдавать итәргә тиешләр иде. Менә инде бу елда бетә, һаман сдавать итмиләр әле. Яңа елга хәтле бирәр. Юк, яңа елга бирмәсләр дә. Икенче ни буенча инде беренче тапкырлар безгә 2015 елның азагы дип әйткәннәр Ясыман. Шулай була, шулай булырга тиеш иде. Әмма ләкин көтәбез һаман да юк. Хат языгыз, ул хатларны тагын кем карый, яңадан кайта ул хатлар. Шуңа күрә каждый начальник, каждый ни дигәндә үзенең ниен бер-берсенә нитеп кенә җибәрәләр. Мәләкәс аръягында урнашкан 3 йорт социаль ипотека программасы буенча төзелгән, әмма аларны һаман куллануга тапшыра алмыйлар. Дом почти достроен, одна единственная проблема – это теплотрасс. Пояснили, что на теплотрассу нужно порядка 3 месяцев. Ну вот, как видите, ноябрь, 3 месяца прошло, дом стоит, не сдан. Вчера вот только сообщили, что документы были переданы на рассмотрение в Ростехнадзор. Еще 45 дней будет Ростехнадзор только рассматривать.
а потом еще Госжилфонд, управляющие компании. И тут, значит, этим годом и не пахнет. Домкор төзүчү уюшмасы сайтында шәһәрдәшләргә язган хатлар җитәрлек, әмма җавапта Дәүләт торак фондына сылтама җибәрәләр. Ул бу очракта инвестор булып тора. Хатта язылганча торак фондының җыллык трассасы төзүгә акчасы булмаган. Август аенда гына төзүчеләр белән килешүләр төзелгән. Хәзер йортларны кабул иткәнчегә кадәр тагын 3 айлап вакыт узарга мөмкин. Без җавап сорап торак фондына рәсми хат җибәрдек. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Ғадәттә яңа ел алдыннан күчемсез милек базарында сатып алучылар активлаша. Кайбер шәһәрдәшләр акчаларына милек алып калырга тырыша, ә берәүләр бәяләр төшкәнен көтә. Әмма банкта ставкалар төшәрме? 6% кредит тәкъдим итүче риэлторлар ышанычлымы? Яки 16-18% ипотека алыргамы? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Вәлиевлар уларына фатир эзләй, өйләнмәгән, эшсез студентка туры килерлек социаль программалар юк. Шуңа күрә егетнең әти-әнисе коммерцияль ипотека алырга җыена, әмма бәяләр югары диләр. Мы думали 11 уже процентов, а тут вот что-то смотрим, все 12-13% процентные ставки. Ил буенча яңа елдан соң ипотекага процентлар ставкасы кими дигән сүзләр йөри. Барысы да Үзәк банкның төп ставкасына бәйле. Әлегә 2016 ел азагына кадәр үзгәрешсез, әмма киләсе елның 1-2 кварталында дөрестән дә кимергә мөмкин. Процентная ставка, она ведь напрямую зависит от ключевой ставки. То есть ключевая ставка сейчас у нас на уровне 10%, соответственно, будет снижаться, мы будем тоже снижать. Сейчас, буквально недавно, у нас и акционно проходили программы, то есть на 13,5% мы снижали процентную ставку. Әгәр күңелегезгә ошаган фатир табасыз икән, ставкаларның кимегәнен көтеп тормагыз ди белгечләр. Әлегә бәяләр тотрыклы, әмма язын артырга мөмкиннәр. Хәзер шәһәрдәшләрне рефинанслау программалары кызыксындыра. Перекредитование. Люди берут кредит по условиям кредитования ИЖК, при этом платят уже в ИЖК по тому проценту, который определен в зависимости от первоначального взноса у людей. Ставки тоже привлекательные от 12,25 до 12,75. Фатир алганда районга һәм замана уңайлыкларына игътибар итәләр. Соңгы арада Чаллыда элиталы йортлар, хәтта микрорайоннар саны арта башлады. Дөрес, шәһәрдәшләр бирдә яшәү дә кыйммәткә төшәчәк дип курка. Ну, у нас все строго регламентировано законом, поэтому те цены, которые есть в соседних комплексах, то же самое и у нас. Единственное, просто люди еще допом получают там систему видеонаблюдения, охрану. Да, это у нас все для жителей бесплатно. И челнинцы в первую очередь спрашивают нас, насколько будет тепло в этом доме. Для этого энергосберегающие системы установлены по теплу, и, соответственно, коммунальная оплата будет за каждую квартиру гораздо меньше, чем в старом жилье. Илдә һәркем дә үз гомерендә бер тапкыр фатир сатып алуга яки йорт төзүгә киткән акчалардан 260 мең сумны яңадан кайтара ала. Әгәр тәген ул 14 елдан соң сатып алган икән квартираны, һәм бу квартираны 2 миллион түгел, 1 миллионга сатып алган икән, ул миллионнан 13%-ны кайтара, и тагын бер объект сатып алып, бер генә түгел, берничә объект сатып алып, пока 2 миллионнан 13% кайтарганчыга кадәр кайтара ала. Күбесе кайтарылган салым акчасын ипотека түләүдә куллана. Чаллыда оригинал проектлар саны артса да, шәһәрдәшләр гади фатирларга өстенлек бирә. Күбесенчә 1-2 бүлмәле фатирларны алалар. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. 30 ноябрьдә ана капиталыннан бер тапкыр бирелә торган акча алуга гаризалар кабул итү тәмамлана. Моның өчен пенсия фондына мөрәҗәгать итәргә яки электрон гариза язарга кирәк. Быел ана капиталы 453 мең сумны тәшкил итә. Бу акчаларны торак шартларын яхшыртуга, балага белем бирүгә, бакчага түләргә, ана кешенең пенсиясына яки инвалид балаларга тотарга мөмкин. Бер тапкыр түләнә торган акча күләме 25 мең сум. Бу сумманы исә теләсә нинди максатларда кулланырга мөмкин. Воспользоваться правом на получение единовременной выплаты могут те, у кого право наступило на 30 сентября 2016 года. То есть это те семьи, где рожден либо усыновлен второй или последующий ребенок. Кышка узак калмады, шәһәрдәшләр кышкы кием сайлау белән мәшгуль. Ул затлы да, матур да булырга, иң мөһиме иясенә ашарга тиеш. Күп кенә хатын-кызлар яңа тун турында хыяллана. Аны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә? Киләсе сюжетыбызда. Озын һәм кыска заманча туннар шәшке һәм мутоннан баш киемнәре төрләрен санап бетергесез. Күңелең ниндине теле, шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, барлык үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачыла.
У нас представлены шубы 6 элитных фабрик Пятигорска. Все модели шьются из высококачественного сырья. Есть эконом-варианты, есть средние категории, есть высшие категории. Нужно знать, что именно вы хотите. Если вы не знаете, мы вам в этом поможем. Туннар сыйфаты үшін борчыласы юк. Пятигорск инде күптәннән Россиядәге әйдәп баручы мех фабрикларынан исәпләнә. Сатып алучылар өчен төрле ташламалар, кичектіріп түләү мөмкинлеге каралган. Пенсионерлар өчен дә төрле акциялар бар. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. И вот сейчас я пришла примерить уже новую модель шубы, шапку. Я уже, можно сказать, приобрела. Здесь выбор огромный на все капризы и возрасты. Әле һаман да күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Туннар ярминкәсе 15 ноябрьдән 20 ноябрьгә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда узачак. Сатучылар иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшли. Журналист һөнәр алмаштыра, әмә бер генә көнгә анысы да сынауларны үтә алган очракта. Бүген яңалыклар тапшыру корреспонденты Константин Величко эчке эшләр идарәсенә эшкә урнашып карады. Полициядә физик һәм рухи яктан зур әзерлек узган кешеләр эшли. Алар турникта да күтәрелергә, йөгерергә дә тиеш, әмма спортчы булу гына җитми. 6 сагать дәвамында психологик тест узарга кирәк. Хезмәттәшем Константин барлык сынауларны да уңышлы узды, әмма ахырдан барбер микрофонны салкын коралга алмаштырмыйм дигән карарга килде. К нам же приходят служить еще и люди, которые после физкультурных институтов, они тоже есть такие. Но, наверное, 30% вот такого высокого у нас потенциала есть. Алдагы көннәрдә тагын да суытачак дип кисәтә синоптиклар. Югары сыйфатлы өс киемен нинди булырга тиеш, аны кайдан сатып алырга алдагы сюжетыбызда. Жылы, матур һәм сыйфатлы өстәвенә бәясе дә кулай. Зима кибетендә өс киемнәрнең бәяләре төште. Мутын һәм шәшке туннарның, курткаларның нинди генә юк. Иратлар өчен сайлап алу мөмкинлеге зур. Барлык кайры туннарның бәясе 27,900 сумнан кыйммәт түгел. Мутын туннарга 35% ташлама. Бер кием алучыга икенчесе бүләккә. Давно уже хотела шубу светлую. И самым удивительным образом пришли в магазин, купили, и куртка в подарок. Ну, менә кердем кибеткә, монда бөтен әйберләр күп, выбор күп. Подароклар бирделәр миңа. Мин бу магазинга гел кирип йөрим. Менә берничә тапкыр кирдем, карадым. Шубалар. Зима кибетенә гаилә белән килергә мөмкин. Җылы мех һәм кайры туннар һәр хатын кызның да күңеленә хуш киләчәк. Иратлар да битараф кала алмаячак. Балалар өчен сыйфатлы өс киемнәре сайлап була. Сатучылар һәр вакыт ярдәмгә әзер. Кибеттә 36-дан алып 70-гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. 20 ноябрьгә кадәр зур ташламалар каралган. Матур өс киемнәрен арзан бәядән сатып алырга ашыгыгыз. Зима кибете Палитр сәүдә үзәгенең 3-нче хатында урнашкан. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.